Хәерле кич исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, эфирда Саба дулкыннары телевидениесе. Сезне зәңгәр экраннар кошына җомга көн чыгарылышын карарга дәшәбез. Атна информацион программасында хәбәрләр белән сезне мин, Альмира Мәүлетова, таныштырырмын. 28 июльдә Сабантуй спорт мәдәният комплексында районыбыз терлекчеләренең традицион слеты үтте. Ел әйләнәсе гел хезмәттә булган бу һөнәр ияләрен Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов, Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Нәҗип Хаҗипов тәбрикләде. Саба районы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе начальнигы Гафур Хасаншин 2017 елның 1 ярты еллыгына хисап ясап, ил табынын баетучыларга хезмәтләре өчен тирән рәхмәтен белдерде. Хуҗалык елының 6 айлык эш күрсәткечләренә тукталып киткәндә, узган елның шушы чоры белән чагыштырганда сөт җитештерү 5%, ит җитештерү 7% тәшкил итә. Сөт җитештерү нарты хуҗалыгында 13%, Бурсабаш хуҗалыгында 21%, Урта Саба хуҗалыгында 28%-ка арттырып үтелде. Барлык алда торган бурычларыбызны үтәүдә иң беренче чиратта без уңган булган терлекчеләребез һәм тырыш механизаторларыбызга таянып ишетәбез. Ел дәвамында туктаусыз фидакар терлекче хезмәте зур хөрмәтләүгә лаек. Хөрмәтле терлекчеләр, хезмәт ветераннары, белгечләр, җитәкчеләр, сезнең барыгызны да бүгенге бәйрәм белән чын күңелдән тәбрик итәм. Сезгә ныклы сәламәтлек, аиләләрегезгә тынычлык, иминлек һәм хезмәт уңышлары теләп калам. Аннары хезмәт алдынгыларын тәбрикләп аларга төрле дәрәҗәдәге мактау грамоталарын, рәхмәт хатларын, истәлекле бүләкләр тапшырылды. Агымдагы елның 1 ярты елы хезмәт нәтиҗәләре буенча уңышларга ирешеп эшләүче хуҗалыкларны да билгеләделәр. Беренче дәрәҗәдәге дипломга Нырты авыл хуҗалыгы предприятиесе җитәкчесе Ильяс Дәүләтҗанов ия булды. Икенче дәрәҗәдәге дипломны Игенче җәмгыяте җитәкчесе Алмаз Зарипов һәм өченче дәрәҗәдәге дипломны Курсабаш җәмгыяте җитәкчесе Ленар Шакиров алды. Бәйрәм түрендә шулай ук белгечләр, терлекче ветераннар, хезмәт ветераннары, хезмәт юлларын терлекчелек белән бәйләп җибәргән яшьләр дә тәбрикләнде. Бәйрәм ияләрен районыбыз белән тыгыз элемтәдә булган һәм терлекчелек тармагы белән хезмәттәшлек итүче эре компания вәкилләре дә котлады. Алар шулай ук алдынгы хезмәткәрләргә, белгечләргә үзләренең махсус бүләкләрен дә тапшырдылар. Алдынгыларны тәбрикләү тантанасы башкалабыз Казаннан килгән халыкның яраткан җырчысы Габделфәрт Сафин һәм аның иҗат төркеменең матур, дәртле җырлары белән үрелде. Ә инде тантаналы өлештән соң милли уеннар, төрле спорт ярышлары, көрәш бәйгеләре башланып китте. Еллар дәвамында армый-талмый эшләгән хезмәт кешесе рәхәтләнеп аларда көч сынашты. Вакытка ат туарып җиктеләр, кайберәүләр чүлмәк ватып карады, теләүчеләр таяк тартышты. Иң төгәл һәм осталар утын кисүдә үзләрен сынады. Ә иң көчле терлекчеләребез исә гер күтәрүдә һәм кул көрәштерүдә катнашты. Ә көрәштә бил алышуда 2нче ел рәттән Мишән филиалы умартачысы Венер Мифтахов баш батыр калды. Районыбызда чисталык, шу бүләннәренең чабылышы җәйге чорда актуаль мәсьәлә булып кала. Берәүләр капка төбендә чәчәкләр үстереп, тәртип булдырырга омтылып яшәгәндә, икенчеләр иртә язда үсә башлаган шу бүләннәрен чабарга да ялкаулана. Шушы көннәрдә берничә авылдагы вазгыять белән безнең иҗат төркеме дә танышып кайтты. Халыкта йорт җирнең хуҗаларның нинди икәнлеге капка төбеннән билгеле диләр. Без беренче тукталыш ясаган Юлбат авылының Габдулла Тукай исемен йөртүче урамында аның төрлесен күрергә була. Йорт җирдә яхшы, капка төбендә машинада тора һәм аның белән бер буйда диярлек шуп үләннәре дә үсеп җиткән. Шулай да бу авылда печәнен чабып, йорт каршында пөхтәлек саклап яшәүчеләр күпчелекне тәшкил итә. Йосуф Алан авылындагы күп йортта кеше яшәми диярлек. Бушап калган бу йортлар янындагы шуп үләннәре ялгызлык белән без янәшә дигән сыман ерактан ук каршы ала. Нигезгә һәрвакыт кайтып, печәнен чабып торучылар да бар. Ә менә бакчасы гөл чәчәккә күмелгән клубның тышкы ягында шуп үләне үсү авылны бизи торган күренеш түгел. Без юл уңаенда Калатау авылына да кирип чыктык. Кадрлардан күренгәнчә, монда да кайбер йортлар янында тырышып эшләп алырга кирәк. Сатыш авылының Суворов урамында шуп үләненә каршы көрәшне җиң сызганып алып баручылар да очрады. Биредә печәнне менә шулай бөртегенә кадәр җыеп та алалар. Совет, Вахитов урамнарында кызганычка каршы ташланлык хәлдә булучы капка төпләре дә бар. Менә шулай ямьләп чәчәк үстерүчеләрдән үрнәк алсалар, авыл урамнары тагын да матурланып, яктырып китәр иде. Югары Симет авылында без иң элек Совет урамындагы вазгыять белән таныштык. Сул якта калучы беренче йортның шуп үләне күзгә күренерлек итеп үсеп
үсеп җиткән. Кеше яшәмәүче, инде олыгайган һәм үзләре ярдәмгә мохтаҗ булган әби-бабайлар гомер итүче йортлар янында да үләннәр баш калкыткан. Мәдәният йорты, китапханә һәм аның янәшәсендәге территорияләргә дә бераз гына игътибар җитеп бетмәй. Пионер урамына да күз салыйк. Түбән Симет авылының Октябрь урамы, монда да хуҗасыз яки әби-бабайлар яшәүче йортлар яны чабылмаган. Ленин һәм башка урамнарда да бар андыйлар. Шулай да күпчелеге тәртип саклап яши. Крәнле авылында да күп кенә йорт бушап калган. Чүп үләне арасыннан күбесен күреп бетереп тә булмай. Кайбер йортлар яңартылган, хуҗалары ара-тирә кайткалый, ә кайберләре җиргә иңгән. Иске Мишән авылы 9 май урамында уң якта калучы икенче йортның капка төбе чүптән арындыруларын көтә. Залесный урамында да төрле капка төбенә тап буласың. Яңа Мишән авылының тау башындарак урнашкан беренче урамында хуҗалар тәртип сакларга тырыша. Биредә чын авыл тормышы, каз, үрдәк, тавык чебеш, мөгезле эре терлек, сарык малы асрарга менә дигән урын. Ә менә түбәнрәк төзүчеләр урамының күп йортында күрүегезчә печән чабылмаган. Шәмәрдән авыл җирлегенә аяк бастык. Читтәрәк барлыкка килгән бу территорияне халыкта Шәмәрдән 2 дип йөртәләр. Барысы да яңа йортлар араларында төзелеп кенә килүчеләре дә бар. Һәм аңлашыла ки, биредә яшьләр яши. Ләкин ерактан ук караганда бу урын ташландык җирне хәтерләтә. Юл кырыйларында, өйләр янында озын булып үскән чүп үләннәре заманча төзелгән яңа йортларның ямен җибәрергә өлгергән инде. Бу Яшел урамындагы икенче йортның капка төбе. Алдагылары да моннан ким түгел. Ә центральный исемен йөртүче урамдагы печән, чалгы, чапкычны бөтенләй күрмәгән ахрысы. Лунная, Сосновый урамнарындагы капка төпләренә дә игътибар җитмәй. Байлар сабасының Габдулла Тукай, Сайдашев, Горький, Гагарин, 9 май, Титов, Набиуллин, Шамил Усманов, Баширов, Хади Такташ урамнарында да үләне чабылмаган капка төпләре бар әле. Бу материал безнең тарафтан халыкны чисталык һәм дә матурлыкка өндәү максатыннан эшләнде. Ни дисәң дә, каяндыр кайтып кергәндә чиста, чәчәккә күмелгән капка төбе каршы алса, күзләр соклана, күңел ял итә бит. 2 август көне Русиянең һава десант гаскәрләренең туган көне буларак билгеләп үтелә. Һава десанты гаскәрләре тарихы 1930 елның 2 августыннан башлана. Мәскәү хәрби округының Воронежда үткән укулары вакытында 12 кешедән торган подразделение беренче тапкыр парашют белән сикерә. 1932 елда авиадесант частьлары оештырыла башлый. Менә шул көннән башлап илебездә десантчылар көне үткәрелә. Безнең район үзәгендә дә һава десанты гаскәрләре көне уңаеннан бер төркем якташ десантчылар зәңгәр беретларын киеп очрашуга килде. Алар үзләренең истәлекләре белән уртаклашты, һава десантчыларын бәйрәмнәре белән котлады. Мин өзем 89-91 елларны Витебскийның 103-нче десантный полк дивизиясендә хезмәт иттем. 50-нче полк Баравохда. Үзебез Азәрбайҗан границасына туры килде. Ярты ел ул вакытта Нина уздак. Бүгін көндә Осаба җәмгыятендә эшләп йөрим. Һәр вакытта барырым, чөнки аның сикереп күктән чуы да үзе бер мизгел. Аны сөйләп тә, аңлап та белә торган түгел, беренче адым ясау гына ситен. Барган кеше генә белә. Бу шуңа күрә без бөтенебез дә менә бу нидә хезмәт итүебез белән горурланабыз. Курку исә бер вакытта баласына бетми торгандыр инде ул. Ул барыр кайда барсаң да куркыта. Нәрсә атласам нәрсә булыр микән, ачылыр микән, чүп алырмы микән, ул бит инде һәр вакыт шулай була. Мине ничәтерләр микән, барбер ул алай түгел. Хезмәт итү үзе бер горурлык инде ул. Җегетләрне шушы бәйрәм белән чын күңелдән котлыйм. Саулык, сәламәтлек, исәнлек, илебез тыныч, бүгүбез аяз булсын. Менә яшь егетләргә нинди киңәшләрегез бар? Курыкмаска, сикерергә. Менә сабагырдан гына әле
bir жігіт китте безнең, Омскида бүгенге көндә. Аңа менә телевизордан күрсә, сәламәтлек телим. Хайрат дигән җегет. Ничек ул Солтан абый дип миннән сорап, әйтәм, менә курыкма бар. Ишан сау йөреп кайт дип теләп калды менә. Әмма сез бергә хезмәт иткән дусларыгыз белән очрашып торасызмы, әллә инде аралары үзелдеме сезнең? Юк, минем Зайцев Виктор дигән малай бар, ул бүгенге көндә Казанда. Biz аңа бергә 4 ел строительный техникумда укыдык. Аннан соң бергә шушы десант гаскәрләренә эләктек, бер полкта хезмәт иттек, бер батальонда. Башта бер ротада дайык, аелдыганнар әзрәк кенә, батальонда бар үзгәрмәде. Аны берләшеп торам и Одноклассник сайтында иптәш малайларым белән аралашып сөйләшеп торам. Һәр вакытта связьда дип әйтергә. Мен өзім Германияда служить иттім, 21 мәртебе секірдім. Башта Ми-8 деген вертолеттан, анар Ми-6-дан секірдім. Анда қорқу хисе жоқ енді Сұлтан айтмышлей. Біріншісінде әзірек бар, ана қайтқанда қорқыта башлады. Қайтқасы вақытта, ең соңғысын секіргенде ансы шеклендір әзірек. Сіз үзәккә чыгабыз дидегез. Тагын нинди булса мероприятиялар буламы? Әллә инде сез үзегез белән үткәрәсезме бу бәйрәмне җыелышып тагын? Менә кайткач, семья белән үткәрәбез инде, балалар белән, оныклар белән искә алабыз инде. Бергә иртә башта менә карточкага төшәбез инде. Иртүк төшеп киттеген оныкларым белән, бүтәнебез бергә. Кызлар белән инде, хатыным белән. Шул. Тагын нәрсә дип әйтим. Димәк, сезне бәйрәм белән котларга онытмыйлар берсе дә. Юк, онытмыйлар. Бер туганнарым да онытмый, дусларым да онытмый. Бүтән сәхәтләргә иртә башта. Эшчеләрем дә, хезмәттәшләрем дә аларга зур рәхмәт. Яшьләргә нәрсә дип әйтим инде. Курыкмасыннар. Шуң дөресен әйткәндә, әни малае булмасыннар, барсыннар, хезмәт итсеннәр. Менә хезмәт иткәч, кайткач, аннан да күңелле нәрсә юк. Армиядә барганч, горурланып йөрисең. Менә мин служить иттем дип, рәхәтләнеп күңел ачып йөрисең. 24 отдельный бригада хезмәт иттем Новосибирск шәһәрендә 2013-2014 елларда. Шул 7 прыжок инде, 6-сы вертолеттан Ми-8-нан и Ил-76-тан бер прыжок самолеттан. Хәзер 1 ел инде хезмәте. Ничек дип әйтим? Бу күпме, әллә инде азмы? Бу норма җитә. Бер ел хезмәт кайттык. Менә хәзер сагындыра да дөресен әйткәндә, ансы да булай инде. Ярын үтен дигәндәге дә кайтып китәсең. Bütün türlü milletlerden dostlarың, ниләр, Россиянең төрле шегендә дуслар бар дип әйтергә була безне. Барып кайтырга стоит инде, в общем. Мин барлык үзебезнең десантникларны бөтен Саба районындагы, Татарстандагы, барлык Россиядагы десантлар бөтенсендә шушы зур бәйрәмебезне котлап үтәсе килә инде. Саулык, сәламәтлек һәм тынычлык илләрдә телим, һәрберебезгә дәген, үйләребездә. Шулай бергә бәхет сөенеп шатланып яшәргә язсын инде. Без дә аларны үткән бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Исәнлек, саулык, гаилә иминлеге телибез. Слава ВДВ! Слава ВДВ! Никто кроме нас! Никто кроме нас! Ура! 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 Районыбыз ел язмасы булган Саба таңнары газетасы абунәчеләре арасында лотерея уйнатып халыкны бүләкләү бәйрәмен традицияга кертте. Ел саен июль аенда алар шушы күңелле чараны оештыра. Быелгы бәйрәм узган шимбәдә 29 июль көнне булды. Саба таңнары газетасын районыбызда яшәүче һәркем алдыра торгандыр мөгаен, чөнки газета районның авыл хуҗалыгы торышын, тормыш-көнкүреш белән бәйле тәҗил мәсьәләләр һәм башка бик күп төрле темаларны яктырта. Ә халык өчен үз җирлегендәге һәр вакыйга яңалык. Газета журналистлары соңгы берничә ел дәвамында абунәчеләр арасында лотерея уены үткәрә. Бүләкләр тапшыра. Шул рәвештә алар үз укучылары белән тыгыз элемтә урнаштыра. Бу елгы бәйрәмне ачу тантанасында район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Тахир Шәрәфиев катнашты. Редакция хезмәткәрләренә киләчәктә иҗади уңышлар теләде. Газетаның баш мөхәррире Рөстәм Исмәгыйлев та сүз алып газета укучыларына рәхмәтен белдерде һәм алга таба да бер булып аралашып яшәргә өндәде. Менә инде 7-нче ел рәттән 8-нче ел шушы бәйрәмне оештыру өстендә шөгыльләнәбез. Бәйрәм шулай газета укучыларыбызныкы, абунәчеләребезнеке дә, чөнки газетага язылу, андагы мәгълүматларны укып бару, район яңалыклары белән танышу, республика яңалыклары белән танышу, илдәге яңалыклар белән танышу, ул инде үзе бер халык өчен булса, икенчесе инде менә бер җыйналып алу, елга бер мәртәбә булса да, шушындый кояшлы матур көндә газета алучылар бергә күңелләшеп сөйләшү һәм инде әз генә булса дагы мөмкинчелектән чыгып бүләкләр уйнату максатыбыз. Ә инде бүләкләргә килгән вакытта дөрестән дә теге җиңел дип әйтмәс идем. Һәр барчасы да тора теләктәшлек белән эшләгән вакытта барлык әйберендә
теге тамчыдан күл җыела дигән, беләкле түгел, белемле егар дигән мәкаләләрне беләбез. Шундыйрак дип әйтәсем килә. Бар дусларыбыз, аралашабыз, яңалыкларны бирәбез. Алар безгә үзләренең гозерләре белән киләләр. Менә шушындый мөгамәлә вакытында без инде мөрәҗәгать итәбез эшмәкәрләргә, оешма предприятиеләргә, шәхси кешеләргә. Бөтенесе дә булмаса да мөмкинчелегенә чыгып ярдәм итәргә тырышалар. Сүз дә юк, без инде молдан эшлисебез килә, ләкин заман әзрәк үзгәрү сәбәпле кимирәк шәбез, ләкин ни генә булса да бүгенге көндә менә 300-дән артык квитанция тапшыручы булды. Шулай 35-тән артык бүләк уйнатабыз. Бүләкнең инә дә бүләк, дия дә бүләк дип әйтәләр, төрлесе бар. Шуңа күрә инде бүләк итүчеләргә әйтәсем килә, бер дә уктанмагыз. Бүләк алгансыз икән ул истәлек булып кала, инде чын мәгънәсендә безгә һәм газета укучыга бүләк ул инде безнең уртак хезмәтебез газета. Газетаны укып, алга таба да үз фикерләрен әйтеп, без инде үзебезнең яңалыкларны даими рәвештә тапшырып барабыз икән, без моңа инде бик шат. Быел матбугатка язылу бәяләре шактый төшләсә дә, күпчелек халык яраткан газетасына тугры калган һәм бәйрәмгә дә бик теләп килгән иде, чөнки һәр кайсының бүләк итасы килә. Без инде безнең районыбызның Сабатаңнары газетасын ел сайын алдырабыз. Ел сайын алдыруга гына карамыйбыз, әле без аны интернеттан да укыйбыз. Шулай ук инде бу лотерея уенында да ел сайын катнашып киләбез. Менә узган ел инде бәләкәй генә булса да бүләк иткан идек. Бу елда да инде өметләр баглап килдек. Нәрсә булыр, ансысын инде киләчәк күрсәтер. Газетабызны бик яратып укыйбыз. Инде анда бөтен язмаларны, анда район тормышы бит инде. Шул район тормышының бөтен яңалыкларын шуннан беләбез бит инде. Безгә бик ошый газета һәм инде киләчәктә дә шулай яхшы язмалары белән, матур язмалары белән инде безнең районыбызның шәхесләре, районыбыз халкының иҗат җимешләре белән шулай сөендереп яшәсен дип теләп калабыз. Озын гомерле булсын газетабыз. Килгән квитанциялар бөтенесе бер капчыкка салынып яхшылап буталды. Инде бу уенда ялганга урын калмасын өчен бәйрәмне оештыручылар бүләк ияләренең исемнәрен капчыктан халыкның үзенә алдыртты. Инде бүләкләргә килгәндә алар да кеше күңеленә ятышлы, барысы да йорт өчен, тормыш-көнкүрештә куллану өчен бик файдалы әйберләр. Сабатаңнарын күптәннән алдырабыз. Без бәләкәй чакта колхоз байрагы булган вакыттан алдырабыз инде аны. Күп төрле исемнәрдә булды, коммунизмга дигән исемдә дә булды. Бик күңелле газета, бер дә калдырганыбыз юк. Менә бу бәйгене оештырганнар өчен бик зур рәхмәт, бик күңелле чара. Былтыр да катнаштык, но әле минем бер кашында да ытканым юк бүләкне. Бик кирәкле әйбер. Рәхмәт. Бәйрәмдә лотереяга куелган бүләкләр менә шулай бер-бер артлы үз ияләрен таба торды. Һәм әлеге бәйрәм халыкның күңелен күрү, аны ял иттерү максатыннан да оештырылды. Җыр-моң белән үрелде ул. Коллегаларыбызның укучылары күп, иҗади уңышлар юлдаш булсын һәм шундый күңелле бәйрәмнәр гел дә узып торсын дигән теләктә калабыз. Районыбыз күләмендә авылдашлар очрашулары үткәрү матур гадәткә керде. Быелгы җәйдә дә кичкенә авылларны барлап, инде яшәүдән туктаганнарын ачыклап, алардан чыккан халыкны бергә җыеп очраштыру бәйрәмнәре гөрли. 29 июль көнне, ягъни узган шимбәдә 5 дистә еллар элек юкка чыккан авылларның берсе Шмидт дигән исем астындагы йөргән авыл халкы очрашып күңел ачты. Шмидт авылы Шикшә авыл җирлеге биләмәсендә тереклек иткән авыл. Ул узган гасырның 20нче еллары ахырында барлыкка килә. Дөресрәге Шмидт колхозы булып оеша. Биредә халык заманына күрә начар яшәгән дип әйтеп тә булмый. Колхоз булып яшәгән чорында авыл үзенең куян фермасы белән дан тоткан. Шулай ук сарык, мөгезле эре терлек ат үрчетү белән дә шөгыльләнгәннәр биредә. Мәктәбендә балалар беренче белемнәрен алган. Кирәк-яракка кибетенә йөргәннәр. Замана үзгәрү белән авылның да язмышы кирегә киткән. Эшсез калган кешеләр читкә китү ягын карый. Әкренләп бөтен авыл халкы сыкранып булса да, нигезләрен калдырып чыгып китәргә мәҗбүр була. Авылдан китүнең беренче дулкыны 1952 елга туры килә. 60нчы елларда да әле биредә 25 хуҗалык тереклек итә. Соңгы гаилә биредән 1968 елда киткән дип исәпләнә. Шуннан соң күпме гомер үткән, никадәр сулар аккан. Аның халкы үзләренең туган нигезләрен, торган җирләрен, туган якларын сагынып яши бүген. Шушы авыл Шмидт булган авыл территориясе безнең үзебезнең Шикшә авыл җирлегенә керә ул. Менә онда үзегез күрәсез, менә бүген шушы территория без басып торабыз. Әлбәттә без монда инде күрәбез менә басу. Менә монда бүгенге көндә Шмидт авылы кешеләре алар инде күрәләр, үзләренең туган нигезләрен, төп йортларын күрәләр. Аның инде әз генә булса да менә зиратта сакланып калган
Берничә шардуган булса да баранда. Инде алга таба инде ул бу иссез югалмаска тиеш бу әйбер, бу авыл көне. Уйлыйбыз инде алга таба менә берләшеп, яңадан бер кат сөйләшеп, инде ярдәм итүчеләр табылырга тора, бу авыл зиратын әйләндереп ялу ягын карарга кирәк. Инде ул кысыла күп менә дәрәҗәдә инде ул кысылып беткән, әзгенә территориясе калган, шушы территория булса әйләндереп алырга кирәк. Әйләндереп алынмаса тора бара, шушы кайыннар да бетеп аның, бу зира бөтенләй юкка чыгара мөмкин. Менә бу эшне обязательно безгә моны бергәләшеп эшләп бу алда тора торган безнең планнар. Тагын бер тапкыр сезне тәбрик итәсе килә шушы авыл көне белән, Шмит авылы көне белән. Менә күпме халык очрашты бүген, сөйләште, бер-берсен әле танымаучылар да бар. Инде Аллага шөкер, менә шулай матур иттереп, көне дә матур, Ходай безгә матур көн бирде бүген. Исәнлек, саулык барсына да, алга таба да шулай безгә бергә очрашырга язсын. Район мәдәният йорты һәм авыл җирлеге белән берлектә оештырылган авылдашлар очрашуы дип үткәрелгән бу бәйрәм шмитлылар өчен көтелмәгән сөенеч булды. Әлбәттә инде бу әйберне оештырган вакытта сорау туды, кешеләр исәннәр микән, алар кайтырлар микән дип. Ниһаять күп еллар, күп айлар эзли торгач инде табылды. Без бөтен мондагы бөтен кешеләрне таптык. Аларга хәбәр иттек. Менә бик күбесе кайткан. Россия төбәкләренә китеп урнашкан Татарстан районнарында Саба районында яшәүче Шмит авылы кешеләре бердән булып туган авылларының урынына кайтты. Шушы бәйрәмгә килүегезгә мин зур рәхмәт әйтәм. Иң беренче шушы бәйрәмне оештырган авыл советы председателе Радикка, колхоз клубта эшләүче Ханифкә бик зур рәхмәтләремне белдерәм. Чөнки алар көнен-төнен бөтен кешене эзләүдә, бөтен шушындагы авыл халкын тоташтыруда, очраштыруда зур кешеләрен кызганмадылар. Әлбәттә, эзләүе бик рәхәт булмады. Төрле авыллардан, төрле шәһәрләрдән, чит илләрдән бик күп кунаклар кайтты. Аларның барсына да исәнлек, саулык, тазалык, ил тынычлыгы телибез. Менә шушы бәйрәм белән без 56 ел очрашмаган авылдашлар белән очраштык. Аның кайсы берләре үлеп беткән инде, кайсы берләре исән менә. Маһира апа 90 яшьтән узган әбиебез бар инде безнең. Без бик шат бүген көндә Маһира апаның безнең белән яшәвенә. Хәзер инде безнең төп максатыбыз шушы булды. Бу авыл көне дип оештырдык без моны. Бу авыл көнендә менә 52 ел очрашмаган авылдашлар очрашып, оныклар, оныкчыклар без шушы зур бәйрәмне оештырырга уйладык. Барсын да зур бәйрәм белән котлыйм. Яңадан бер кат исәнлек, саулык, оештыручыларның барысына да зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Бик зур рәхмәт менә шушы Сабан туйны оештыручыларга. Без бик шатланышып Казаннан кайттык, Чиләбедән безнең туганнар кайтты. Сөйләшеп, куанышып туя алмыйбыз бу Сабан туйның менә оештырганнарына. 56 елның декабрьнең 17-сендә Шмитка мендем. 8 ел яшәдем. 8 ел эчендә 4 бала таптым Шмитта. 64 елны Иләбәргә төштек. Мин анда туып үсмәсәм дә шул Шмит белән Иләбәр арасын без менә ничә генә минут эчендә менеп төшә торган идек. Аның кибетләре бик бай иде, халкы бик ашык иде. Шунда безнең 3 тиен, 5 тиен акча булса инде, анда бик бай кибет булгач гел дәфтәрләргә йөгереп менә торган иде. Кышкы суыкларга да, җәйгесегә дә карамадык. Аның урманы терәлеп тора, бик бай яшәде халкы. Без анда җиләккә, шикләвеккә, шомыртка оннан üzülмәдек инде без. Шмит безнең өчен бик якын булды бала чакта үскәндә инде. Аның шәй ичмичә төшермиләр инде. Кибетләре бикле булса, өенә барып аштыра торган идек. Шул хәтле бай кибет иде ул. Ничек алай булгандыр ул, аңлап бетә алмыйм. Ни өчен шулай таралгандыр ул, мен анда туып үсмәсәм дә. Шмит безгә бик якын. Көтүләр шунда көттек, шуннан печән чаптык, шуннан җиләк җыйдык. Бик ул яктан бик якын иде ул безгә. Бала чакның бәйләнгән хатирәләре аның белән. Зур авыл иде ул менә ничә? Ул ничә хуҗалык икәнен белмим, карап торырга төзек бик матур авыл иде ул. Халык санын һәм йорт саннарын әйтә алмыйм мин. Ул төзек бер олы урам иде ул вакытларда, без бала вакытта. Аннан без бит инде әзрәк үсә төшкәч, аны әйтәләр инде 65-тә ахыры бетте дип, без инде 63-ләр, 64-ләрдә бик йөрмәдек. Менә шул бала чак чорында бик йөрдек инде. 63-ләрдә инде без печәнгә ярып, печән чавып, печән җыеп шул вакытлар булды инде. Аның халкы да бик эшчән уңган иде, урманда терәлеп тора, алар бай яшәде.
Безнең әниләр ботак якканда, алар утын ягайды инде. Хәзерге вакытта авыл булганлыгын дәлилләп зиратның бер кечкенә генә кисәге 2 кабер генә раслап тора. Авыл көнен билгеләп үтәргә кайткан барча кунак шушы авыл тумалары иң элек изге җирдә мулла белән бергә дуга кылдылар, вәгазь тыңладылар. Бәйрәм бу көнне аларның күбесен очраштырды, бергә җыйды. Авылга җырмың белән сабантуй килде. Бер мәлгә Шмидт яңадан туган кебек булды. Бергәләп төп нигезләрдән җырлый-җырлый бирнәләр җыйдылар. Мөхәббәт шунлар гаиләсенә, безнең бәйрәмгә шундый матур бүләкләр белән килгән өчен, үзләренең кайтканнары өчен рәхмәт әйтеп бер ура! Күрше-күлән, дус туганнар күрешеп хәл-әхвәл сорашты. Үткәннәрне искә төшереп, яшьлек иленә кайтып килделәр. Аннары инде мәйдан ясап рәхәтләнеп милли уеннарда көч сынашып, күңел ачтылар. Гармуннарга кушылып җырладылар. 28-29 июль көннәрендә Сабаның Аргамак картодромында картинг буенча 22-нче Татарстан Республикасы чемпионаты булып үтте. Ярышларда республиканың 17 районыннан 164 спортчы катнашты. Көннәр эссе туры спортчылар өчен зур сынау булса да, һәр заезда үзләренең мөмкинлекләреннән булдыра алганча файдаланып, тиешле таләпләрне үтәп ярышырга тырыштылар. Бәйге микро, мини, супер мини, стриж, пилот 125А, 125Б, Rotex Max Junior классларындагы карт машиналарында барды. Соба карт машинасы осталары да республика чемпионатында уңышлы чыгышы белән сөендерде. Пилот классында Илнар Галимов 2-нче, 125А классында 1-нче урыннарны алуга иреште. Азат Гыйльманов исә 125Б классында 1-нче, Rotex Max Junior классында 3-нче урыннарны алып сөендерде. 125Б классында тагын бер призлы 2-нче урынны Илдар Сахабиев яулады. Призлы урын алучыларны тәбрикләү тантанасында Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Раул Гасимов, Татарстан Республикасы Эчке эшләр министрлыгының юл хәрәкәте милләге инспекциясе идарәсеннән өлкән инспектор, полиция майоры Рушан Шакиров катнашты. Бүген сезгә җиткерәсе яңалыклар шулар иде. Саба дулкыннары телевидениесе үз эшен алга таба дәвам итә. Рекламадан соң җырлы бүләк тапшыруында очрашырбыз. Идәни булса, кешесенә шул кирәк. Алмазда җиһаз ясыйлар, заказыңны бир тизрәк. 6 елдан артык мебель базарында эшләүче Алмаз җиһаз җитештерү предприятиесе заманча корпуслы мебельләр, бүлмә ишекләре тәкъдим итә. Сыйфатлы материал, төсләр күптөрлелеге, киле бүлшәү, кулай бәя, 6 айга кадәр бүлеп түләү мөмкинлеге, 2 елга кредитка бирү, 3 ел гарантия, яхшы дизайн һәм иң мөһиме югары сыйфат. Барысы да бездә, Алмазда. Сыйфатлы затлы итеп ясый белә осталар. Эшли белеп эшләгәч, бар яктан да ыталар. Алмаз мебель. Без сезнең өметләрне аклыйбыз. Запомните сами и объясните детям. ВИЧ передается через кровь, половой контакт и от инфицированной матери к ребенку. Центр СПИД Минздрава Республики Татарстан. Пройдите тест на ВИЧ и знайте свой статус. Кояш нуры биетүче кымбыртыгы, шикләр белми юк бар киртәләрне, ул бәхетле, чөнки ул ирекле, шулай шиксез узар дидем иртәләрем, шулай балкып кичә генә. Бүген менә кум йотучы мискин нукта, ул бәхәсез, тормышымны аңа бирмә. Мин булдыра алмадым, ә син тукта. Международный фестиваль средневекового боя «Великий Болгар». Более 500 участников из России и Европы. Зрелищные поединки, конный турнир, средневековые ремесла, живая музыка, огненное шоу. 12 и 13 августа. Город Болгар. Управление Федеральной налоговой службы по Республике Татарстан напоминает: уезжая в отпуск за границу, проверьте налоговую задолженность в личном кабинете на сайте Федеральной налоговой службы России. Желаем вам приятного отдыха!
Что у нас тут сегодня? Самогонщик. Ночью продавала. Фанфурики. Ну, этот, контрафактник, в гаражах разливал. Сопротивлялись? Как могли. Не надо вам амбалом быть, чтоб преступников ловить. Просто сообщите в народный контроль. С самогонщиком аккуратней. Кусается. Гадәттән тыш хәл барлыкка килгәндә 112 номерын җыярга кирәк. Янгын, юл һәлакәте, газ исе чыкса, хукук бузулар, милләт-ара яисә дин-ара низаклар туса, тормыш һәм сәламәтлеккә куркыныч янаса, 112 номеры буенча ярдәм чакыру баланста акча калмаганда да, эленте начар булганда да мөмкин. Тормышыгыз имин булсын. Илебездә яшәүче халыкларның уртак тарихы һәм киләчәге бар. Бергә яңа җиңүләргә ирешәбез. Безне гасырлар дәвамында ныгыган дуслык бәйли. Көч-куәтебез йөрәкләр бердәмлегендә. Халыклар төрлелеге, Татарстан байлыгы.